Тапшыруыбызның дәвамы итеп, электрон почтабызга килгән тагын бер котлау хатын укып китәм. Безнең кадерле, яраткан әтиебез Абубәкәров Шамил Ибрагим улы 1970 елның 30 апрелендә Зур Чиркли авылында 4нче бала булып дөньяга туды. Дип башлаганнар үз котлау хатларын яраткан хатыны Нәсихә, улы Усман, кызы Райлә, килене Земфира, кияве Айып, апасы Рабия, кайнанасы Фатыма һәм барча туганнары. Якыныбызның бер туган, ике абысы һәм апасы була бу тормышта. Кызганычка каршы бүгенге көндә берләре якты дөньяда юк инде. Әтиебез мәктәпне тәмамлап Пенза өлкәсе Евлашево бистәсендә шофер һөнәрен үзләштерә. Аңа бары 19 яшендә әнисе мәңгелеккә китеп бара. 1990 елда әтиебез үзенә яр итеп сайлап авыл баласын, әниебез Равил кызы Насихага әйләнә. Шул елның октябрь айында дөньяга Усман уллары туа. 4 елдан соң кызлары Раилә дә дөнья күрә. Кызганычка каршы 1998 елны аның әтисе бабабыз да үлеп китә. Шулай әкрен генә гомер еллары чаба. Менә инде 2020 елны 10 гыйнварында әти-әниебезнең бергә гомер итүләренә дә 30 ел тулды. Бүгенге көндә аларны бәхетле иткән 4 кыз оныклары Азалия, Камилә, Җәмилә һәм Айшалары бар. Быелгысы ел алар өчен бик әһәмиятле. Чөнки яңа төзегән өйләренә уллары, киленнәре һәм 2 оныгы белән күчеп матур гомер итә башладылар. Әтиебез бу тормышта төрле һөнәрдә сынады үзен. Һәм кайсы эшкә генә алынмасын, аның барысы да хәленнән килде. Әтиебезнең алтын куллары бүгенгесе көндә дә Мәскәү шәһәрендә төзүче, плотник булып эшләтә. Булса да була инде ул олы хәрефтән шәхесләр. Борылып әткәй артыңа кара әле. Никадәр киң, озын юл калган анда. Күрәсеңме? Бу синең горур килеш үткән гомерең, матур узган елларың. Безнең кадерле кешебезгә 50 яшь тула. Шул кадәр җылы хисләр били бүген безнең күңелне. Син бик тырыш, уңган, җитди һәм таләпчән. Аңа төпле киңәш артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Ул кирәк сүзен дә, киңәшен дә табып юата да ала, аңламаганны ярып сала да дигәндәй. Без бала оныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телик сиңа юбилейда? Теләгебез, әниебез белән тигезлектә, матур картлык кичер. Раббым үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗр-савабын күрергә язсын. Бел, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 50 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 30 гына диеп булыр иде бит аңа. 50 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр безнең белән тынычлыкта әткәй җитәле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Балаларың, 4 оныгың үсә, яратышып бабай дияләр. Җәй чыккан сайын яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле гомер уртасына, җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син, ашыктырып зинһар картайма. Кадерле Шамил Ибрагимович, бар теләкләргә ихлас күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Uşağın etkey soklıysan künde, uçlarına bizni salıp jılıptın sol küntünde. Etkey bağrım kullarına sıypap nazla bu bemiz. Uzun ömür ak bəxtlər sina xamman teler biz. Uzun ömür ak bəxtlər sina xamman teler biz. Kullarından belip Turmuşunun küp sirlerin, şul kulları süyüp üstürgen məxəbət cimişlərin. Ətkey bağrım kullarına sıypap nazla bu bel.
Söyle